إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шаһадат китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең хак юлыннан, үзенең гаделлеге белән югалтса, ул кешене бүтән бер кем дә хак юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең рәхмәте белән һидаяткә күндерсә, туры юлга чыгарса, аны бүтән бер кем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" дип әйтте. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз аның илчесе пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ул безне изгелекнең барлык тармакларына да өйрәтте. Нәрсә эшләргә, ничек гамәл кылырга, бу дөньяда тормышыңны ничек үткәрергә һәм кыямәттә уңышка ирешергә дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә моны аңлатты. Һәм алай гына түгел, бу дөньяда гына түгел, хәтта вафат булганнан соң да нәрсә эшләп калдырырга кирәк, нинди гамәлләр кылырга кирәк, әҗерләрен туктамыйча дәвам итеп барыр икәнлеген дә безгә хәбәр итте. Һәм хадистә әйтелә: әгәр дә адәм баласы вафат булса, аның эш гамәлдән кала, барлык бүтән эшләре дә туктар дип әйтә. Беренчесе ул җария садакасы булыр, һәм икенчесе өйрәтеп калдырган гыйлеме булыр ди. Һәм өченчесе исә изге баласының дугасы да әҗер савап китереп барыр дип әйтә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм әйтергә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу эшкә дә ярдәм итүче һәм сәбәп булып торучы әйбер ул җәмәгать шәргый васият булып тора. Русча завещание дип әйтәбез. Һәм динебез безгә менә шул васиятне язып калдырырга куша. Һәм васиятсез йөрүдән безне кисәтә. Чөнки беребездә кайчан әҗәлебез килеп җитәр, кайчан вакытыбыз килер, кайчан китеп барачак икәнлегебезне белмибез. Һәм шуңа күрә алдан ук әзерләнеп торырга кирәктер. Һәм васият дигән сүз гадәттә үлемнән соң бүләк рәвешендә бирелә торган байлык дигән мәгънәдә килә. Һәм шулай ук васият сүзе ул кешенең әзерләнгән кешенең, васият язган кешенең үз балаларына, үз якыннарына әйтәчәк һәм язачак үгит насихатлары, киңәшләре һәм
әмерләре икәнлеген дә аңлата. Һәм кайвакыт олы кешенең үз балаларына: балаларым, намазда булыгыз, намазны ташласагыз, мәңге ризалыгым булмас дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Һәм бу җәмәгать таралган, киң таралган васиятның бер төре дә булып тора. Һәм Аллаһ белүче. Аллаһ Раббыбыз изге китабында һәм аның илчесе дә хадисләрендә васиятның зур әһәмияткә ия булганлыгын күрсәтәләр. Аллаһ Раббыбыз Бакара сүрәсендә әйтә: "Кутиба алейкум иза хадара ахадакумул маут ин тарака хайранил васияту лил валидейни вал aqrabina бил ма'руф хаккан алал муттақин" дип әйтә. Әгәр берәрегезгә үлем якынлашса, һәм аның калдырырлык байлыгы булса, ул кешенең әти-әнисенә һәм якын туганнарына күркәм шарт белән васият калдыру әмер ителде дип әйтә Аллаһ. Һәм тәкъвалы кешеләрнең вазифасы шул булыр дип әйтә Раббыбыз. Һәм сүз уңаеннан әйтергә кирәк, бу аят башта мөселманнар тарафыннан, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәм сахабалары тарафыннан кулланыла иде. Ләкин соңрак Ниса сүрәсенең 11-12 аятлары иңүе белән анда Аллаһ Тәгалә һәрбер вариска, һәрбер туганга, әти-әнигә, хатынга, балаларга күпме мирас калачаклыгы икәнлеген Аллаһ Тәгалә билгеләде, хәбәр итте. Һәм шуңа күрә менә ушбу аятта васиятны язарга чакырыла, әмма ләкин аның хөкеме туганнарга, әти-әнигә бирелергә, язылырга тиеш дигәнлеге ул хөкеме тәмамлана. Һәм шулай ук Сахих аль-Бухари һәм Муслим хадисләр җыентыгында хадисләрдә әйтелә: мөселман кешегә әзме күпме малы була торып, васият язып калдырмыйча 2 төндә чыгарга ярамый ди. Икенче бер риваятта әйтелә, 3 төндә чыгарга ярамый ди. Ягъни васиятыңны әзерләмичә, язып куймыйча, билгеләмичә 3 төндә кунарга, яшәргә ярамый дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм галимнәребез бу хадисне тикшергәннән соң, караганнан соң, алар әйтәләр, васиятны язу фарыз булмаса да, ләкин аны эшләп калдыру хәерле, мустахаб гамәл дип әйттеләр. Шулай да, мөхтәрәм җәмәгать, васият хөкеме ул вакыттан вакытка бер хәлдән икенче хәлгә үзгәрергә мөмкин. Кайсы бер вакытта васият язып калдыру мәҗбүри булып тора. Кайсы бер вакытта васият шәригатебезгә каршы килә. Һәм шулар хакында хәзер сезгә әйтеп узармын. Һәм әгәр дә кешенең бурычлары булса, яки үтәргә тиешле булган нинди дә булса хокуклары, обязательстволары, вазифалары булса, ул вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, кеше васият язып калдырып, фәлән кешегә бурычым бар, акчамнан бирегез, фәлән кешегә шулай эшләргә тиеш идем, минем байлыгымнан алырсыз, бирерсез, тапшырырсыз дип әйтүе тиешле. Ни өчен? Чөнки кешенең бурычлы булып үлүе аның кабердә газаплануга сәбәп булырга мөмкин. Кешегә үтәргә тиешле әманәтең, тиешле булган хакың, обязательствоң, әгәр дә үтәлмәсә, кыямәт көнендә ул синнән сорарга мөмкин. Һәм ул кыямәт көнендә бернинди гаделсезлек булмас, качып китеп булмас, блат табып булмас, ниндидер бер кешегә зарланып, аңа акча биреп, алай кутылу булмас, мөхтәрәм җәмәгать. Гаделлек булыр. Һәм шуңа күрә, менә шушындый әгәр дә кешенең бурычлары, вазифалары булса, ул аны язып калдырсын. Ул аны белдертсен һәм васиятендә шуны искә алсын. Чөнки әгәр дә кеше китеп барса, мәйет булса, аның якыннары, туганнары арасында тавыш, җанҗал килеп чыгарга мөмкин һәм башка төрле каршылыклар туарга мөмкин, Аллаһ сакласын. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр кешенең байлыгы булса, һәм варислары да яхшы хәлле булсалар, менә бу вакытта васиятны язып калдыру хәерле, мустахаб булган эш дип атыйлар. Язсаң яхшы, савабы булыр. Ләкин әгәр дә кешенең байлыгы шамалы булса, күп түгел,
калдыра торган әйберсе. Һәм шулай ук аның варислары да мохтаҗ кеше булсалар, артык әйберләре булмаса, менә шул вакытта фәлән кешегә васият итәм шушы әйберемне, башка кешегә васият итәм шул кадәр акчаны дип язып калдыру мәкрух булып санала. Нежелательный, алай эшләргә ярамый, алай дөрес түгел. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе Саъд ибн Абу Ваккас исемле сахабәгә, Аллаһ аннан риза булсын, былай дип әйтте: кешенең ди варисларын бай килеш, акчага мохтаҗ булмаган хәлдә калдыруы варисларны мохтаҗлыкта, авырлыкта калып, кешедән теләнеп, соралып йөрүләренә карый хәерлерәктер дип әйтә. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесенең сүзләрендә әлбәттә бик зур хаклык бар. Димәк, кеше иң элек үзенең якыннары, туганнары турында уйларга тиешле. Һәм ул китеп барса да, аның шушы варислары, якыннары, балалары, әти-әнисе, хәтта хатыны да берсе дә мохтаҗлыкта калырга тиеш түгелләр. Һәм менә кызганыч, бүгенге көндә без күрәбез, ишетәбез, фәлән кеше, фәлән бай кеше, фәлән олигарх үзенең бөтен акчасын язган ди хәйриячелеккә, благотворительностька биргән ди. Балаларны берәй-бер дә калдырмаган ди. Икенчесе үч итеп, мин ничек тырышып эшләдем, алар да шулай тырышып эшләсеннәр дип, үч итеп бөтен акчасын икенче бер өлешкә васият итеп калдыра ди. Менә бу мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, менә безгә бер гыйбрәт булып тора. Чөнки менә кешенең эшләгән акчасы ул Аллаһ Тәгаләнең ризыгы. Беребез дә күкрәк кагып, мин үзем шундый булганга, я заслужил, я заработал дип әйтеп, мин үзем моны таптым дип әйтүләре ул җәмәгать Аллаһка ышануга каршы килә. Чөнки безнең алган, безнең тапкан бөтен мал-мөлкәтебез, бөтен тиененә хәтле булган акчабыз ул Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Аллаһ бирә. Ничәмә кеше синең шикелле укыган, ничәмә кеше синең шикелле бөтен эшләрне эшли, ничәмә кеше синең шикелле бөтен документларны ясата, сиңа табыш бар, аңа табыш юк. Сиңа прибыль бар, аңа прибыль юк. Димәк, Аллаһ Тәгалә сиңа биргән, аңа бирмәгән. Шуңа күрә кеше кулындагы булган байлык Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Һәм кеше дә шушы рәхмәтне, шушы байлыкны каберенә алып кирип китерме дип уйлый микәнни? Шунда кирип, шунда үзе белән алып китерме дип уйлый микәнни? Юк, әлбәттә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә кайсы бер вакытларда васият ул хәтта харам булырга мөмкин. Катгый тыелган рәвештә булырга мөмкин. Һәм галимнәребез әйтәләр, әгәр дә ди васият варисларга зыян итсә, Коръән аятләренә каршы килсә, ул вакытта тыелган булыр. Ул вакытта бу васият үтәлми дип әйтәләр. Һәм беренчесе, әгәр дә кешенең калдырган васияте 3тән 1 өлештән артыграк булса. Әгәр дә аның, мәсәлән, мисал өчен, аның үзеннән соң калды ди 1 миллион акчасы, 2 миллион акчасы. Һәм шуннан 3тән 1 өлешен артыграк итеп, яртысын берәр кешегә әгәр дә васият итеп калдырды икән, яки берәр өлкәгә, яки берәр мәчеткә, яки берәр эшкә, шушы ярты байлыгымны васият итеп калдырам дип әйтә икән, бу вакытта бу шарты үтәлми. Чөнки нәкъ менә шушындый хәл Пәйгамбәребез заманасында булды. Һәм бер вакытны Саъд ибн Абу Ваккас сахаба исән вакытында ук җәннәт белән сөендерелгән кеше бик каты ширли башлый, бик каты авырый. Һәм үзе үлем якынлашканлыгын сизә башлый. Һәм Пәйгамбәребезне чакыра һәм әйтә: Аллаһ илчесе ди, мин инде үләрмен инде, инде каты ширлим, каты авырыйм, үләрмен инде, һәм минем байлыгым кала ди. Ләкин варисларым арасында бер генә кызым бар ди. У меня в наследницах только лишь одна моя дочка дип әйтә. Һәм шуннан: эй Аллаһ илчесе, бөтен акчамны да садака итеп Аллаһ юлында сарыф итәргә рөхсәт бир миңа дип әйтә. Пәйгамбәребез юк ди. Юк, рөхсәт юк дип әйтә. Алмаячак бу садака итеп дип әйтә. Шунда Саъд ибн Абу Ваккас әйтә: ярар Аллаһ илчесе, ярты малымны, ярты байлыгымны шушы садака итеп изгелеккә тапшырырга уйлыйм дип әйтә. Пәйгамбәребез әйтә: юк ди, мин кабул итмим дип әйтә. Яртысын да кабул итмим ди. Һәм шуннан соң Саъд ибн Абу Ваккас әйтә: ярар ди,
3тән 1 өлешен, 1/3 мин садака итеп чыгарам дип әйтә, изгелек юлында дигәч, пайгамбарыбыз 3тән 1 өлеше була ди, ләкин анысы да күп дип әйтә. Анысы да күп ди. Чөнки сезнең ди варисларыгызны бай килеш бер әйбергә дә мохтаҗ булмаган хәлдә калдыруыгыз ул хәерлерәктер дип әйтә. Шушы варисларыгызның кешедән теләнеп, соралып йөрүләренә карый дип әйтә пайгамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә варисларның синнән соң бай калырлар, рәхәтләнеп яшәрләр дип борчылырга кирәк түгел, ярамый. Сөйнергә кирәк. Әлхәмдүлилләh. Бер мәшәкатьләре дә булмас. Рәхәтләнеп яшәрләр, гомерләрен үз итәрләр. Аларның иманлы булулары турында борчылырга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Иманлымы алар, намаздамы алар, изгелек кылалармы алар, Аллаһны барлыйлармы алар, берлиләрме алар? Менә шул хакта борчылырга кирәк. Һәм шуңа күрә галимнәребез васият бөтен байлыкның 3тән 1 өлешеннән дә артырга тиеш түгел дип әйттеләр. Икенче тыелган әйбер ул да булса васият мирас алучы варисларга, наследникларга язылмый, бирелмый. Пайгамбарыбыз саллаллаһу Куръанда Ниса сүрәсендә 11-12 аятта Аллаһ тәфсилләп, һәм Ниса сүрәсенең ахырында Аллаһ тәфсилләп кемнең ничә өлеш алганлыгын бәян итә. Хәбәр итә. Малайга күпме тиешле, кызга күпме тиешле, хатынга күпме тиешле, әтигә, әнигә, абыйга, апага күпме тиешле икәнлеген Аллаһ Тәгалә билгеләде. Һәм шуннан соң пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аллаһ ди вариска, хукук иясенә тиешле өлешен, хакын бирде ди. Ягъни бу хакта Куръанда хәбәр итте ди. Шуңа күрә вариска васият кылынмый дип әйтә. Вариска васият кылынмас. Әгәр дә алай эшләнсә, бу васият дөрес түгел. Һәм кызганыч бүгенгесе көндә бик күп ишетергә туры килә. Берәр әби, берәр бабай инде ишетә башласа, аңлый башласа, инде тормышы әс калганлыгын бүтән балалары арасыннан ала да берсен, менә кызым, син яхшы булдың, менә улым, син былай булдың дип, бүтән өемне, бүтән әйберләрне сиңа язып калдырам дип әйтә. Бу чынлыкта җәмәгать башка балаларга булган гаделсезлек. Беренчедән һәм икенчедән Аллаһ Тәгалә кушкан рәвештә бүлү түгел бу. Мирас калдыру түгел. Һәм шуңа күрә хәтта варислар арасында да кемне дә булса аерып, бүтәнсен сиңа бирәм, завещание сиңа язып калдырам дип әйтү, ул әлбәттә пайгамбарыбыз сүзләренә каршы килә. Һәм өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук васият үз эшенә варисларга зарар китерү, ялган яки дөрес булмаган, уйлап чыгарылган бурычлар, хукукларны үз эшенә алырга тиеш түгел. Һәм шулай ук васият шәрәфсез булган, лаексыз булган кешеләргә дә васият итеп калдыру дөрес түгелдер, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки нәрсә генә эшләсәң дә, ничек кенә тормышсаң да, гомереңне ничек кенә үткәрсәң дә, кабергә бары тик кеше генә хаманың гамәлләре генә керәчәкләр. Машинасы да керми, йорты да керми, банковский счеты да керми, акчасы да керми, бер нәрсә юк. Бүтенесе калачак. Туганнары калачак, гаиләсе калачак, хатыны, балалары, алар тышта калачаклар. Ә кабердә бары тик мәйет һәм аның гамәлләре. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр әйтәләр, кеше вафат булганнан соң аның мал-мөлкәте хак булып, право булып, аның варисларына күчәчәкләр ди. Алар уже шушы малга ия булачаклар. Телисеңме, теләмисеңме, ләкин хукуклары алар кулында булачак дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә язылган васият шаһидләр белән расланса, язылса, бирелсә, һәм ушбу алдан әйтеп узылган әйберләрне үз эченә алмаса, шул вакытта булыр үтәләргә тиешле васият, һәм безнең үстебездә дә ул әманәт булып торыр. Без аны башкарырга тиеш булачакбыз. Һәм шуңа күрә хәтта васиятта да әгәр дә махсус берәр эш искә алынса, мәсәлән, бер өлеш акчамны, мәсәлән, шушы изгелеккә җибәрегез, мәчет салдырыгыз, былай эшләгез, шишмә казыгыз, юл салдырыгыз, яки кешеләргә хезмәт итүче хастаханә булсын дип, әгәр дә васият итә икән, ул мал, ул акча, русча әйтмешли, целевые средства булып кала.
Аны бүтән башка тармакка, башка өлкәгә тотырга ярамаячак. Һәм әгәр дә кеше үзе дә Аллаһ каршында күркәм, хәерле гамәл дип саналган эшкә васият итсә, аның әҗере дә үзенә булыр һәм иншааллах җария садакасыннан да исәпләнер, шул санга керер. Һәм ахыр сүземдә ике генә әйберне әйтеп узасым килә. Беренчесе, мөхтәрәм җәмәгать, васият әгәр дә язылса, аны үзгәртергә була. Бер тапкыр яздың да шуның белән бетте дигән сүз түгел. Аны бер теләгән кадәр үзгәртергә, алмаштырырга була, ләкин кешенең исән вакытында. Кеше вафат булса бетте, аны бүтән үзгәртергә, аны төзәтергә ярамый. Һәм ул чынлыкта кешенең вафатыннан соң үзгәртелсә, ул мәйеткә хыянат булачак, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм соңгысы, Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 133 аятында безгә иң күркәм васиятләрнең берсен зикр итте. Ул да булса, Яқуб пәйгамбәр вафат булыр алдыннан, үләр алдыннан улларын җыйды. Улларын җыйгач, аларга ушбу сүзләрен әйтте. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ам кунтум шухада из хадара Яқуб ал-маут, из қала либаниhi ма та'будуна мин ба'ди. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون." Аллаһ Тәгалә әйтте: "Яки сез Яқубка үлем килгәндә аның янында басып тордыгызмы?" ди. Ул ди үзенең улларына булай дип әйтте ди. Ягъни үлем якынлашкач, авыр хәлдә булганда булай дип әйтте ди: "Мин вафат булгач кемгә табынырсыз? Кемгә гыйбадәт кылырсыз?" дигәч, уллары әйттеләр: "Без синең илаһыңа һәм синең ата-бабаларың булган Ибраһим, Исмаил һәм Исхак илаһләренә бердән-бер хак илаһкә табынырбыз һәм бары тик аңа гына буйсынырбыз" диделәр. Менә бу, мөхтәрәм җәмәгать, без яза алырлык, без язып васият калдыра алырлык иң мөһим сүзләр. Кем булырсыз, балалар? Якыннарым, мин вафат булгач, мин китеп баргач, кемгә табынырсыз? Нинди гыйбадәтләр кылырсыз? Изгелекләрне эшләрсезме, юкмы? Һәм шуңа күрә алдан әйтеп узган, менә шушы ул яшьтәге бер абыстайның сүзләре, ул бик гыйбрәтле сүзләр. Ул үлеме алдыннан балаларым ди, җыйгач балаларын әйтте ди, балаларым ди, әгәр дә намазсыз булсагыз дип әйтә, намазда булмасагыз, мәңге сезгә ризалыгым булмас дип әйтә. Һәм шуңа күрә факирлеккә түзеп була, байлыкка түзеп була, тормыш авырлыкларына түзеп була. Әмма ләкин кешенең имансыз булуына кыямәттә түзеп булмас. Һәм шунда кеше үзе җәннәткә барганда, аның балалары, оныклары җәһәннәмгә киткәндә, ул бик каты авыр бер күренеш булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә якыннарыбыз, балаларыбызның иманлы булуларын теләп, без бүтән көчебезне куярга тиешбез. Бүтән сәбәпләрен үтәргә тиешбез. Һәм хәтта васиятебез дә шуның белән башланып, шуның белән тәмам булырга тиеш. Аллаһка гыйбадәт кылыгыз, Аллаһны таныгыз, Аллаһны бар итегез, аны берләгез дип әйтелергә тиешле. Һәм шул вакытта бу дөньяда да һәм ахирәттә дә кеше бәхетле булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз барыбызны да адашудан сакласын, иманыбызны ныклы кылсын һәм бездән соң калачак буыннарыбыз да Аллаһны барлап, Аллаһны берләп яшәсеннәр. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.